Кәеф минем нинди тамашачы булса да, минем кәеф бер төсле. Минем кәефемнең ничек икәне аларга кирәкми. Акча түләп керсәләр дә, бушка карасалар да, анда чыгасың да, нәрсә беләсең, шуны эшлисең инде. Бу минем эшем. Шуңа күрә анда минем кәефемне сорап торучы юк. Кәеф булмаса да, кәеф яхшы дип әйтергә кирәк. Әле төрмә турында җыр язмадылар. Шуңа күрә тормыш турында, тормыш тегендә матур икән, тормыш менә заборның тиягендә матур икән турында җырлыйбыз гомер буена. Ну, аларга бәйрәм инде ул бүген. Алар бит Салаватны, например, или бүтән артистларын безнекеләрне күрәләр телевизордан гына. Но ул телевизор белән менә терене, менә миңа, мен телевизордан күрәм, менә тере басып тора, минем өчен шатлык. Аларга да шатлык булырга тиеш инде ул. Әнкәйнең догалары, это не только мама святая, тут и сама песня святая. Скажем, молитва от мамы. Я желаю, чтобы всегда нас мама ждали. Да. Мама не бывает умершей. Мама, она есть мама, она бывает одна и неповторимая. Поэтому у нас, Аллаха шөкер, и у Альфреда, и у меня, у Ильфата мама живы, Аллаха шөкер. Ну, попробуй исполнить әнкәйнең догалары самые святые. Безгә инде кирәк инде шундый концертлар, чтобы обстановка булды бик әйбәт. Аннары осужденныйлар немножко как бы успокоились и обстановка разрядилась. Ну, а так в целом у нас нормально все. Теге цивилизациясе белән социальная адаптация шуның өчен алар кирәге. Монда потому что кешеләр бик күп ел утыралар бу колониядә. Бу колония Салават икенче тапкыр, беренче тапкыр бер 20 ел элек булган ел монда. Менә аны күндерү, шушында яңадан килеп күндерү, килергә чакыру кыен булдымы, ничек ул беренче тәкъдимне ничек кабул итте? Юк, ул миңа сразу әйтте, зат вакытым булуга ла бирса киләм диде. Һәм көнен үзе билгеләде инде, әйе? Көнен үзе билгеләде, әйе. Без инде аны көттек, менә егерме шалтыратып әйтте, бу менә бер 5 көн элек, 23 көнне киләбез, давай җыелышабыз диде, вот булды шулай. Менә бүген якынча аны ничә тоткын карады, ничә кеше? Монда зал безнең 260 кешелек, бу минемчә бер 270 кеше булгандыр, күбесе басып тордылар. Үзегез күрдегез, ахырга хәтлек чыгып китмәделәр әле дә. Автограф аласылар килә, фотографиягә төшәселәр килә аның белән. Егетләргә бик ошады. Уйлыйм, бик шундый төпле концерт булды дип инде. Ә менә алар шушындый концертлардан соң аннан сез алардан фикерләр сорыйсызмы, менә аларның тормышка карашларымы, ничектер үзгәрәме? Ул беләсезме, ул бит теге бер концерт белән генә үзгәрми. Мин шуның турында әйтәм бит, менә әле генә әйтеп киттем рус телендә. Күп кеше миңа әйтә, нишләп сез монда ашырга ташыйсыз, нишләп сез монда концертлар алып керәсез ди. Ничек әйтелер әле, путь к сердцу мужчины через желудок диләрме? Монда шуның шикелле кешеләргә әкертен-әкертен генә керергә кирәк. Аларны менә шушындый җырлар тыңлап, ничектер менә теге ризык кертеп, алар аңлыйм мин аны, алар җинаять эшләгәннәр, кемдер үтергәннәр, кемдер талаганнар, кемдер кыерсытканнар. Ну, монда хәзер безгә аңларга кирәк шуның да җәмгыятькә. Алар бит иреккә чыгасы бар әле аларның. Иреккә чыккач нәрсә көтәргә алардан? Ә күбесе иреккә чыгып, безнең статистиканы карасак, 50 процентка якын кире рецидив эшлиләр. Кире җинаять эшләп кире керәләр. Безнең төп эшебез, безнең организациянең бу егетләрне чыккачтын иректә алып калырга. Ә эшебезне инде без менә моннан шулай эчтән әкертен генә эшлибез.